Башны югары тотар өчен, канатларны җәяр өчен рухи көч кирәк. Ә безнең халкыбызның ул канында. Без бергә җыелганда күңел түрендә урнашкан хисләр дулкынын уята, аны күркәм гамәлләргә юнәлтә алабыз. Баш калабыз Казан 4нче тапкыр Бөтен дөнья татар хатын-кызлары форумына җыелган ерак та, якын да милләттәшләребезне, гүзәл затларыбызны каршы алды. Allah'a şükür bu yılda kilip düştüm kazanıma, mattur kazanıma. Mine biləsiz, min her vakit eğitim sizge toprak bedenini tartıp ala. Min birinci mertebe gittim. Min şunday gururluk Tatar halkı için. Şulkatlık mattur Kazan. Biz şit yılda tursak da özümüzün tilimizni, özümüzün tarihimizni bir kaçandan unutmadık. Emin de Tağıda da ılı gururluk, birdemlik sizemiz. Sizge rahmet, uyuşturucu bu forumunu. Беренче көнне делегатлар өчен Казан буйлап 3 сәгатьлек экскурсия оештырылды. Билгеле, без алар белән бергә эш гамәлләре, максатлары, фикерләре хакында кызыксындык. Marmara Üniversitesi'nde işleyim İstanbul'da. Anda elemine birinci tapkır biz bu yıl kitchen Tatarça kursları, Tatar tili kursları okuta başladım ben. Belki bunun turunda silab bulur deyip, hani Türkiye'de Tatarlar neçik yaşayı, belki onun turunda fikirlerimle eğitirmen deyip geldim. Bana kızık. Мен birinci tapkır келдім, міне қазір біздің Чехияда Брнода. Мен председатель татарский общественный болам, инде қазір бола шулай. Анда культура татарский керек көрсеттерге. Tercüme bilen şükürlenen hazır. Hazır 18. Kitabım çıktı. 3 dil bilen faydalanam. Rusça, İngilizce, Tatarca. Өзімізде татар хатыннары оешмасы Ак Калпак деген мені оештырга деп уйлыйм мен. Бик зур рахмет организаторларга, обязательно очень все красиво организовано. Biz muzeyda buldık. Bizge kilgen mirasını için saklarga. Bunun turunda bir küp eybirler iştesim kile. Казан буйлап сәяхәт кылып, тарихыбыз, ислам динебез, күркәм сыйфатларыбыз, гореф-гадәтләребез белән тәэсирләнеп алганнан соң, милләттәшләребез 3 секциягә бүленеп эшли башладылар. Беренчесе мәгариф системасында милли тәрбия. Россия кануннары һәм Татарстанның мәгариф турындагы, телләр турындагы кануннары бөтенесе безгә мөмкинчелек бирә. Менә шушы мөмкинчелекләрдән файдалану өчен милли үзаңыбызны даими безгә дә чарлап, һаман үзебезнең киләчәккә ышаныч белән карап, алга барырга кирәк. Сүздә юк, әлеге секцияларда яңгыраган теләк үтенечләрне күздә тотып резолюция кабул ителәчәк. Мен бүтән сайтын караштырдым, Кырым татар теле, мәдәнияте, тәсири дигән сүз беле юк. Һәр хәлдә бер генә чыгышта игътибарсыз калмый. Икенче секция милли мәдәни мирасны саклап калу һәм үстерү. Ничек тә милләткә ярдәм итү, милләтебезне киләчәккә алып бару, милли мирасны саклап калу һәм үстерү буенча хәзерге секция миңа калса бик зур әһәмияткә ия һәм файдалы булыр дип ышанам. Шулай булмаса, эшне башлап торырга да һәм эшләргә дә кирәкмидер. Ә инде 3нче секциягә килсәк, ул татар халкының тәрбия системасында кулланышта булган яңа проектлар. Нинди юнәлештә хатын-кызлар оешмасы эшләргә тиеш. Менә шушыны да аңлату, белдереп, кайтарып җибәрү. Шуның өчен менә без яңа проектлар секциясе булдырдык һәм шуның буенча эш алып барабыз. Ә яңа проектлар бик күп һәм бу секциядә җыелган татар хатын-кызлары оешмалары җитәкчеләренең һәммәсенең уртаклашыр үрнәге бар. Яңа проектлар безнең инде Чиләбедә күренекле яңа проект, ул татар кызы проекты. Менә быел 6нчы ел ул бара. Шуңа күрә без аны бик кирәкле әйбер дип исәплибез, чөнки русланып биткән татар кызларына үзебезнең милли ырлыкларны салу, аларда миллилекне уяту ул зур эш. И сегодня я хочу сообщить, что наш уже стал популярный конкурс Татар-Кызы в этом году приобретает международный статус. Уже получили заявку, удовлетворили заявку 4 участницы из зарубежных стран. Мин Ознакай районынан, республикабызның. Безнең 2012 елдан Шатыртау җыены фольклор фестивале уза. Шул проектны яклап грант отып, Ознакайда шундый эшне башлаганыйк. Шатыртауыбыз ул безнең табигать байлыгыбыз гына түгел, ул безнең тарихи мирасыбыз да әле.
Онда электен ук шатыртау уеннары узган булган, шатыртау атнасы, шатыртау бәйрәме, тирә-яктагы авыллар җыелышып, шундый уеннар уздырган булганнар. Һәм аның әле тарихы шул уеннар белән генә түгел, ә менә элек аның исеме Пугачев исеме дә булган. Анда ниндидер рудниклар табылганнар, шахталар бүгенге көндә, пещералары бар. Ул үзе бер байлык, андагы 50 төрле үсемлек һәм хайваннар барсы да кызыл китапларда Россиянең һәм Татарстанның. Дөрес, һәр төбәктә татар халкының тарихына кагылышлы изге урыннары, йолалары саклана. Аккалфак 4-нче Бөтендөнья татар хатын-кызлары форумы 2нче көнне үзенең эшен Кәрим Тинчурин театры бинасында дәвам итте. Безнең милләттәшләребезне иң беренче зур күргәзмә каршы алды. Монда кул осталарын без әлбәттә фақат хатын-кызларны гына чакырдык. Аларның матур эшләрен күрсәтергә булдык инде. Аларның осталыкларын күрсәтергә булдык һәм яшьләргә үрнәк булып тора бүгенге көндә. Менә ул заманача татар милли сәнгатенең галереясы булып чыкты. Пленар утырыш башланганчы инде күпмедер дәрәҗәдә очрашып, аралашып, фикерләшеп алган милләттәшләребез белән әңгәмә кырдык. Һәр чараның нәтиҗәсе булырга тиеш бит. Безнең тормышыбыз алга барырга тиеш. Без әниләр монда, апалар, әбиләр булай гына җыелмадык. Бергә эшләп, бергә уйлап, кемдер, ошибкаларыбыз да була инде. Кемдер аларны дрешләп куя. Шуңа без монда. Biz yollarını күрәбез, эшләргә ничек. Аннан соң кәефтә күтәрелеп бара. Аны күрәсең, башкалар ничек булдырганны. Мин карап торам, менә кеше эшләгәннәрне без эшлибез. Шундый форумда мен беренче мәртәбә килдем. Татарлар җыелышында вообще беренче мәртәбә булам и Казанда беренче мәртәбә тоже күрәм бу Казанны. Нәрсә уйлыйм, бик әйбәт шулай җыеналар, что биләбез, күрәбез. Барыларны бик күп безнең, бездә 36 кеше килде Кыргызстандан, бик күп кеше. И шундый вот встречалар все-таки подталкивают к тому, чтобы биләргә үзенең традицияны, телне сохранять то, что есть. Телем яшәсен дип, үзебезнең гореф-гадәтләр яшәсен дип, яшьләр безнең артан безнең кылган эшләрне кылсыннар дип, йөрәгем, җаным, таным белән тырышам. Без бит торабыз Эстониядән, Европада, монда килгәннәр Сибирдән, Средняя Азиядан, шундый татар хатыннары, укытучылар, журналистлар, которые очень интересуются безнең тормыш белән, ничек без татарлар анда торабыз. Дөрес, инде чит төбәк илләрдә гомер итүче милләттәшләребез белән күпләр хәбәрдар. Менә мәсәлән, әлеге делегатлар 600 елдан артык татар тарихын саклаучы Польша иленнән килгәннәр. Ислам нас сплочил и держал постоянно в течение этих 600 лет вместе. И плюс вот то, что они могли с собой привезти, это вот кулинария, то, что вот из семьи происходило, традиции какие-то. Конечно, все меньше и меньше было с поколения на поколение традиций передавалось именно таких татарских. Вот. Но главное как бы таким сплочением это была, конечно же, религия. Вот. И в данный момент хотим вот здесь вернуть культуру чуть-чуть больше вот в этом направлении, традиции, наследие татарское, чтобы наши дети все-таки это культивировали в дальнейшем. Я первый раз в Казани, и поэтому в этом смысле, в общем, и атмосфера, и национальное вот это единство такое, да, и вот это еще глубже как бы укореняет нас, да, потому что мы очень далеки достаточно от этого, несмотря на то, что мы стараемся сохранять традиции семейные, да, просто национальные традиции, но тем не менее вот очень сильно ощущаешь вот родство и, можно сказать, силу и мощь, да, вот наших национальных особенностей. Безнең 26 филиалыбыз бар.
Шуларга инде хәзер өстәп безнең 30лап кечкенә авылларда Аккалфак оешмалары эшләп килә. Һәрбер юнәлештә эшне апарасыбыз килә, и халыкка шуны җиткерәсе килә. Аккалфак оешмасы ул җәмгыятьтә хатын-кызның ролен күтәрү өчен. Biz bu yıl килүгә инде biz төпле уйларга килдек. Аккалфакның үзе бездә оештырылган оешма ясарга. Пленар утырышны Аккалфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова башлап җибәрде. Узган көнне оештырылган секциялар эше турында алар өчен җаваплылар хисап тотты. Булган тәкъдимнәрне гомуми резолюциягә кертеләчәге искәртелде. Аннан Татарстан Республикасы вице-премьеры, фән һәм мәгариф министры Энгел Фәттахов сүз алды. Ул иң беренче Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның сәламләү хатын җиткерде. Гаилә кушагын саклауда, балалар тәрбияләүдә, әхлак мәсьәләләрендә сезнең ролегез аеруча зур. Ана сөте белән бишек җырлары, әби бабаларның хикәятләре, аша яңадан яңа буыннарга сез сеңдергән миһербанлык, нур, халкыбызга хас моң һәм аһәң, хезмәт сөючәнлек, балалар барысы да милли тәрбиянең тапшырмас нигезләре. Bu gündə dünyada 7 milyon artıq tatar yaşayır, şularının bari 2 milyonuna Tatarstanda, dünyanın türlü tübəklərində sivil yaşayışı 5 milyondan artıq tatar halkı üçün Qazan şəhəri hər vaxt tarixi vatan, milli mərkəz, ruhi qibla olubdur. Şunluqdan forumun milli mərkəzimiz Qazanda o'tkazilib tabiiy. Men bugun tatar xатын qızların birləşdirmə yönəlişindəki zor mühim şəraitni uyushtirgan ham hər vaxt daimiy izləş alıb barğan üçün Dünya Tatar Kongresi Başkanlığı Komitetindən ona rəhmət sözləri. Һәр чыгышны катнашучылар игътибар белән тыңлады. Иң актив ханымнар Татарстан Республикасы дәүләт бүләкләре һәм исемнәре, шулай ук Бөтендөнья Татар Конгрессының рәхмәт хатлары белән бүләкләнделәр. Эшнең нәтиҗәсе бар, без аны күрәбез, тоябыз. Бу гомумән әйткәндә бу иң яраткан җыеннарның берсе минем өчен. Бу елгы җыен бигрәк тә истәлекле булып калды минем. Эшемә бәя биреп медаль тапшырдылар. Мин аңа икеләтә бәхетле. Бигрәк тә мин бәхетле үземнең гади татар кызы булуыма. Һәм үзебезнең халкыбызга хезмәт итүгә шуның белән дә бәхетлемен. Җәмәгать, бөтен дөнья татар хатын-кызларының 4нче форумы, бөтен Русиягә шәһәрдә таралган күренекле мәгърифәтче, ислам тарихында бердән-бер хатын-кыз Казия Мөхлисә бугыйның "Гүзәл затларыбыз милләт җаны булса, татар укканга төшмәячәк, яшәячәк" дигән шигары астында үтә. Бүгенге көндә Аккалфакның 362 бүлекчәсе оештырылды. Моннан тыш Татарстан хатын-кызлары Сөембикә, Сахиб Җамал, Мөхлисә бугый, Сүзге, Мөхлисә оешмаларында уңышлы эшләп килә. Яшьләр килсеннәр, үзләренең телен онытмасыннар, горурлансыннар үзенең исемнәре белән. Татарча сүзне ишетәсе килә, татарча сөйләшкәнне тыңласы килә. Шулай дип йөриләр тоже вот бик кызыксынып йөриләр татар телен өйрәнеп. Шул мин ул Татарстанның дәрәҗәсе үсү белән бәйле дип уйлыйм. Башкалабыз Казанның ратушасында, колонналар залында искиткеч бәйрәм, Калфак туя. Калфак туешында менә без күрсәттек үзебезнең борынгы үткәнебезне. Безнең хатын-кызыбыз бер вакытта да киемен дә югалтмаган. Калфагын да саклаган, үзен дә саклаган, әхлагын да саклаган. Бүтән яктан хатын-кызның үткәне белән бүгенгесен тоташтырасы килде, күпер саласы килде. Ая Калфак, көмеш ай, угачу, чылысталар шиккән, бер файда юк. Җипкә тезгән инҗе ак иләләр, инҗе Калфак, милли хәзинә. Әһәмияте бик зурдыр дип уйлыйм, чөнки күп җирләрдә яшәүче, күп илләрдә яшәүче, төрле төбәкләрдә яшәүче татар хатын-кызлары бергә җыелып, без үзебезнең булган проблемаларыбызны чишәбез, инде фикер алышабыз. Без бу елгы форумга моңа кадәр Казанда
бик сирәк булган, я булмаса бер тапкырда булмаган бик актив хатын-кызларны алып килдек. Алар безнең өлкәнең төрле почмакларында үзләренчә бик көчле эш алып баралар. Хатын-кызлар белән генә түгел, гомумән алганда алар алып баралар эшне менә авылларны күтәрү буенча, мәктәпләрдә укыту буенча, мәктәп директорлары арасында, шулай ук китапханәчеләр, шулай ук авыл башлыклары да бар. Татар хатын-кызы үз балалары турында гына уйларга тиеш түгел, аның өчен ят бала юктыр. Үз балаларыбызны тәрбияләгәч, аларны озын тормыш, зур тормыш юлына чыгарга. Наилә ханым ире белән үзенең 3 баласы янына тагын 4 ятимне тәрбияләргә алынган. Бүгенге көндә аларның инде 7 оныклары да бар. Дөрес, зур хөрмәткә лаек гамәл. Клара Булатованың Бишек җыры никтер ишетелми дигән шигырьләре күңелемә килде. Сезгә дә бүләк итим әле. Заман башка, гырыф-гадәт бүтән, без дөньяга килгән көннәрдә. Әтиләрнең егет чагы үткән, ат өстендә, җайдак, иярдә, әниләрнең килен чагы үткән, биләүсәләр чайкап инештә. Тау битендә күпме кайын үскән, сабыйларга сиртмә бишеккә. Авыл сайын берәр оста булган, бишек ясый торган кайыннан. 2 кайын киссе, 7 кайын утыртып та алар калдырган. Мин әлеге форумда 2нче тапкыр катнашам. Былтырга караганда быел яшьләр саны күбрәк дип саныйм, һәм мин моны бик дөрес дип уйлыйм, чөнки яшьләр ул милләтнең киләчәге, шуңа күрә яшьләрне менә шушындый чараларга күбрәк җәлеп итәргә кирәк. Әлбәттә, яшьләр монда булырга тиеш. Яшьләрдә хәзер нинди проблемалар борчый? Бигрәк тә яшь туташларны. Ул әлбәттә гаилә құру һәм балалар табу һәм балаларны татар мөхитендә тәрбияләү. Я считаю, что все-таки религиозная тема в первую очередь, потому что девушки забыли носить длинные вещи, точнее длинные юбки, платья. Вот. Ну также вот головные уборы. Менә шушындый безнең якта костюмнар йөртәләр. Менә шушындый хәситә, алъяпкыч күлмәк, хәтта күлмәген әле җитешмәдем. 2нче елга Алла бирсә булыр. Вот үз кулларым белән ясадым, үзем чиктем. 1 ел. Җыен алдыннан 2 ай кала без игълан иттек, калфаклар чигүчләр ярышы. Һәм шунда безгә бик күп калфаклар килде. Хәтта без аны гаҗәпләнеп калдык. Кичкенә авыллар, мәсәлән, Актанышның Каентүбә дигән авылдан ничә калфак килеп төште. Менә беренче урынны безнең Самара өлкәсеннән җиңүче булды. Ул безнең Гөлнара Насырова. Ул безнең чынлап та оста. Бүген монда ул өйрәтү дәресләре үткәрде. Я давно этим занимаюсь, я даже не могу понять, почему. По той простой причине, что у меня, во-первых, дети учились в татарской школе Яктылы города Самара, шуңар күрә, шуннан киттем эшләп балаларга. Бер костюм тегергә кирәге, икенчесен тегергә биетләр балалар. Шуңар күрә берне тектем, икене тектем, аннан шулай кертен генә әйләнеп китте. Огромный подъем для меня, это, конечно, большое счастье. То, что сейчас вот приехали на этот мастер-класс и на этот, сюда приехали на международный конгресс. Я, конечно, ночами аж не могу спать, потому что у меня столько идей в голове. Быстрее бы домой приехать, быстрее бы что-нибудь шить. Бу көнне Гөлнара Насырова безнең халкыбызның калфаклы сандугачы Сара Садыкованың кызы Әлфия Айдарскаяга үзенең иҗат җимешен бүләк итте. Бик күңелле мизгел булды. Шул ук вакытта Ак калфак турында шигырьләр бәйгесе дә уздыра Татар хатын-кызлар оешмасы. Нәтиҗәдә Татарстанның Әтнә районыннан Гөлүсә Батталова җиңү яулый. Калфак туенда аны да билгеләп үттеләр. Бөек татарымның ак калфагы дәверләрне кичеп чынаккан. Мең ярасын эшкә йотып халкым мәйданнарда билен ныгыткан. Сандык төпләрендә вакыт көткән. Хөрриятен көткән ак калфак. Инқиразлар бусагада булар. Ак калфакны бер көн югалтсак. Ак калфак ул сөембикә рухы. Милләтемнең керсез вөҗданы. Ак калфагы, ак яулыгы белән саклап калган татар иманын. Кара ягылмаган ак калфакка каралганда тарих үткәне. Ак калфак ул
халқым ез ақлыға, ақ қалфақта үміт күткені. Татарымның бүгін өз езі бар, дүния мінберінде өз сөзі. Ақ қалфақның исмін кім аңларсың, яқламаса миллет өз өзін. Татар ізлерінен шуарланған жер yüzінің алты қиынғасы. Тарих шауын ғырур кешкен күш ол. Ақ қалфақлы татар қибласы. Минем шын көңілден рәхмет етесі келі өзіміздің конгрессқа, өзіміздің дәулетімізге, бізге шушындай мүмкінлік тудырылған үшін, 500 хатын қызын жейіп, шушындай шаралар өткерге мүмкінлік тудырылған үшін. Бик әһәмиятле форум bu. Менә хатын кызлар өчен бергә җыйналышып, бергә фикер алып, гаиләләр саклау өчен, балаларны тәрбияләү өчен, бу хатын кызга бик нык кирәк. Татар теле саклау өчен, безнең гореф-гадәтләрне саклау өчен, яңарту өчен. 26 апрель көнне форум делегатлары бийик шагыйрыбыз Габдулла Тукай һәйкәленә чәчәкләр салдылар, шигырь бәйрәмендә катнаштылар. Җиктереп барат Казанга туп-туры киттем карап, шаптыр атларны күчеп, суккалап татар кадап. Тукай үзе, сүзе, иҗаты да үлмәс мирас халык күңелендә. Шигырьләре, аның әкиятләре самими һәм сихри матур телдә. Татар теле ана телебез ул. Тукай аны шундый яраткан, халкыбызның кирәк тыгыларын шигырьләре белән тараткан. Безнең татар хатын-кызлары бик тырыш. Бик күп шәхесләр белән таныштым. Бу форум безгә зур әһәмиятле. Нигә дигәндә читтә яшәгән кешеләребез, алар үзен татар хатын-кызлары булганына горурланалар. Әлеге бәйрәмдә булуыма мин шиксез шатмын һәм рәхмәтлемен. Әлеге бәйрәмдә бик күп төрле илләрдән килгән кунакларыбыз бик матур итеп бәйрәм уздырабыз. Мин Габдулла Тукай иҗатын бик яратам, яратып укыйм, өйрәнәм һәм инде менә бүгенге көндә мин Габдулла Тукай шигырьләрен үзбәк теленә дә тәрҗемә итеп барам. Эм Габдулла Тукай татар шайыры, эм де Амди Гирайбай Кырым татар шайыры. Олар ватан, миллет, kadın-kızlar meselesi, gençler meselesi, ozara birlik meselesi hakkında yazaydılar. Beni ne meraklandıra? Çünkü onlar ikisi de pek asretlikte yaşap, korluktan geçkenler. İkisi de oksuz, ikisi de dinge yakın olup Türk dünyasının bütün meseleleri düşüneydiler. Ve bana göre ki Abdullah Tokay, İsmail Gaspralı gibi bütün Türk dünyasını birleştirgen bir şairdir. Çünkü onun şairiyette açılgan meseleler bizge hepimizge yakın. Ve bana göre Abdullah Tokay daha Kırım Tatar tiline tercüme edilse bizge daha da yakın olurdu, daha da açılırdı. Çünkü onun şiirleri bize yakın. Менә инде бу шул кадәр күңеллекен
күстәнәч миңа бу. Шундый көнгә килеп эләккәнем, шундый матур көннәрдә Казанда йөргәнем, Тукайның ыныклары шигырьләр сөйли, җырлар җырлый. Тукай көнен шул кадәр күңелле, матур үткәрәбез. Субханалла, әлхәмдүлиллаһи. Киләчәктә дә шулай кайтырга язсын, күрергә язсын, бергә булырга язсын. Рәхмәт Казаныбызга. И татар хатыннары, иң мөкатдәс бурычыбыз туган телне саклау. Мөхлисә Бубый.